Hürmetli tomoshachilar, birinchi номер bo'lib Rasim Ilyasov ishkartuunda Qurayham orkestri үшін tatar temalarına fantaziya yangırады. Hayırlı kеш, hürmetli tomoshachilar, xonimlar ham әфәнделәр, qadrli do'stlarimiz, isanmisiz? Biz Yaramir Nizameddinovning 35 yaş tulu уңайыннан һәм профессиональ сәхнәдә 10 ел тулыга багышланган юбилей концертны башлап җибәрдек. Бүген сез Ярамирның иң кадерле кунаклары. Һәр чагызга да вакыт табып безнең белән шушы тантаналы кичәне бергә үткәрер өчен килгәнегез өчен чын күңелдән зур рәхмәт. Хәзер каршы алыгыз. Сәхнәдә Санкт-Петербург опера театрының әйдәп баручы солисты, 2 тапкыр мәдәният һәм сәнгать өлкәсендә зур казанышлары өчен Санкт-Петербург хөкүмәте премиясе лауреаты, Бөтен Россия һәм халыкара конкурслар лауреаты, вокал буенча педагог, автор башкаручы Ярамир Низамеддинов. Dünya
Хөрмәтле тамашачылар, сезнең өчен Рөстәм Яхин кие Рамазан Байтимиров сүзләренә туган ягым җыры яңгырады. Хөрмәтле тамашачыларым, исәннәрмесез, хәерле кич. Шын күңелдән сезгә әйтәм. Мин үземнең күкрәктә менә булган хисләремне, булган сезгә мәхәббәтемне сүзләр белән әйтә алмыйм. Мин бик сагынып сезне кайттым. 2019 елдан мин Казаннан Санкт-Петербург шәһәренә киттем. Китергә булуым сәбәбе булды, чөнки мин Аллаһ Тәгалә биргән академ табыш опера җырчысы булып мине бу җиргә җибәргән. Шуңа Санкт-Петербург шәһәрендә күбрәк сәбәпләр, күбрәк возможностьлар бар опера җырчы булырга мин уйладым. Шулай барып, күбрәк профессионал дәрәҗә алып, татар халкысын, татар безнең милләтебезне югарырак күтәрермен дип киттем. Хәзер мин театрда эшләгәч бик вакыттыгыз. Спектакльләр, шуңа күрә бик концертлардан йөреп булмый. Әмма инде, ләкин Казанга бүтән бик алай озакка сезнең белән араны зур итеп итмәскә тырышырмын. Сәхнәгә хөрмәт белән чакырабыз Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесен Данис Фәнис улын Шакировны. Хәерле кич, хөрмәтле, инде бик күркәм, матур чананы уздыручы, 35 яшендә шул вакытта сәхнәдә үзенең 10 еллыгын уздыручы безнең Ярамир Эдгарович. Хәерле көн, хөрмәтле безнең ватандашларыбыз. Шуны әйтер идем. Татар тарихы ярылып яткан Курган өлкәсенең Шадринск районы Йолдыз исеменә туры килә. Авылыннан, авылы әлеге җирлек, татар җирлеге, татар сәхнәсенә шын татар йолдызын, татар сәхнәсендә үзенең лаеклы рәвештә урын тоткан йолдызны бүләк итте. Ярамир һәр вакыт карашлары аның Казанга төбәлде. Без барыбыз да хәтерлибез, Шадринскида дәүләт университетын тәмамлаганнан соң башта Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институтында белем алуларын. Инде 13 елда Нәҗип Җиһанов исемендәге консерваторияга, Казан дәүләт консерваториясына, хәтта музыкаль белем базасы булмыйча укырга керүләре. Бөтен дөнья татар конгрессы аркылы һәм мин шуны әйтер идем. Әлбәттә, бу билге шын аның талант иясенең булуы. Бүгенге көндә Санкт-Петербург операсында әйдәп баручы солист, уникаль музыкаль драматик тенор иясе, шулай ук педагог, укытучы, ул әле безнең мөгаллим, һәм татар моңын, татар җырын, татар сүзен, татар тарихын Санкт-Петербург, Рәсәй күләмендә һәм дөнья күләм танытуда улуг хезмәтләр куйган Ярамир Низаметдинов. Әлбәттә, һәр даим без милләттәшләребез белән очрашкан вакытта, президентыбыз Рөстәм Нургалиевич очрашкан вакытта да Санкт-Петербургтагы булган чыгышлары, анда татар җәмәгатьчелеге, татар оешмалары, вәкиллектә алып барган актив эшчәнлек, милләткә хезмәт итүдә, ул инде аның яшәү рәвешенә әйләнгән. Һәм бүгенге көндә дә, әлбәттә, менә әлеге әйтелгән аның ихлас сүзләре, һәм Ярамир белән әлеге тамашаны, кичәне әзерләгән вакытта да ул шундый сүзләр белән башлап җибәргән иде.
миңа шын бәяне, ихлас бәямне, ижатымда, хезмәтемә Татарстан, Казан тамашачысы гына бере ала. Килгәнегез өчен, кадерләгәнегез өчен безнең шын татар сәнгать өлкәсендә үзенең ныклы адымнары белән әйдәп баручы безнең Ярамир Низметдиновны хөрмәт итеп килгәнегез өчен аерым әти-әнисенә, аның гаиләсенә һәм Казан тамашачысына, сезгә милләттәшләр, зур рәхмәтләрне җиткерәбез. Әлбәттә, Ярамирның әле юлы дәвам итә. Ул дөнья күләм әле безне танытачак. Бөтен дөнья татар конгрессының котлавын һәм шәрәфле әгъзаларга гына тапшырыла торган шушы исемле сәгатьне тапшырырга рөхсәт итегез. Ул сәгать Санкт-Петербургтамы син, Курган өлкәсендәме, һәрвакыт Казан вакытын күрсәтсен. Котлыйм сине. Рәхмәт сезгә. Зур рәхмәт. Танис Фанисул, зур рәхмәт сезгә. Шулай ук котлау сүзләре белән сәхнәгә Рәшид Вахапов исемендәге Татар мәдәнияте фонды директоры, Татарстан Республикасының продюсерлар берлеге рәисе, хөрмәтле Рифат Әхмәт улы Фаттаховны чакырабыз. Hayırlı gün. 30 yaş olalı bigaz yaş. Seni ihlas kulundan tebrik etem. Min bu sahnege Yaramir sina hürmet, ihtiramını bildirir için, rahmet etir için, gururluğumunu bildirir için hem en matur tilekler yollar için ko'tarildim. Elbette sen bizden gururluğumuz, sen Tataristan'ın gururluğu, hem ayrım alganda sen Rəşid Vahapov Festivali'nin da gururluğu. Yaramir zamanında bizning Rəşid Vahapov Festivalında birinci orunni olgan edi. Hem sen bugün Rəşid Vahapov Festivali laureatı degan isimni bek yuqori darajada, bu markani yuqori darajada tutasın. Bek zo'r rahmat siga. Elbette Yaramir Nizametdinov kebek jirchilar bizning o'zimizning respublikaga da ortiq bo'lmas edi. Әмма ләкин нишлесең, безнең татарның менталитеты шундай. Татарның характері шундай. Татарның язмышы шундай. Безнең зур шәхесләребез Казаннан читкә китеп күтәрелгәч кенә без аларны данлый башлыйбыз, без аларны күрә башлыйбыз. Альбина Шакимуратованың язмышы да шундай. Күптән түгел без әле Рузил Гатинны да бик белмидек. Бик аның белән танышты идек. Хәзер Рузил Гатин Европа сәхнәсендә, Италия сәхнәсендә, зур театр сәхнәсендә төп җырчы. Һәм без инде хәзер Татарстан үзебезнең концертларыбызны Альбина Шакимуратоваларның, Рузил Гатиннарның шәхси графигына җайлаштырабыз. Һәм мин ышанам, бик аз гына вакыт үтәр, һәм Татарстан, Казан, biz barыбыз да үзебезнең зур чараларыбызны Ярамир Низаметдиновның шәхси графигына яраклаштыра башлаячакбыз. Әлбәттә, сине киләчәктә озын, катлаулы, бәлки җиңел булмаганда юл көтәр. Әмма мин бу юлның һәрвакыт күтәрелештә булуын, бу юлның озын булуын, озын, узак булуын телим. Бик зур рәхмәт сиңа. Уңышлар һәм уңышлар. Рәхмәт. Рәхмәт. Зур рәхмәт котлаулар өчен. Миңа бит һәрбер сүзләрегез миңа йөрәгемә барып тия, һәрбер сүзләрегез миңа бик зур дәрәҗәдә. Мин татар халкын тырышырмын сезнең өметләрегезне Алла бирсә инде
оправдать deyilgan edi, орысша aytganda. Рахмат. Резида Ахиярова, шагыйрь мәхәббәте операсыннан Тукай ариясы. Ренат Хариса либреттосы, рояльда халыкара һәм бөтен Россия конкурслар лауреаты Анна Землякова. Махаббатсыз жерде бір кім яши алмый. Махаббатсыз жерде har кім бақытсыз. Язып кетсең да сен, ашап кетсең да сен, махаббаттан қалай ақтыз. Язып кетсең да сен, ашап кетсең да сен, махаббаттан қалай ақтыз. Махаббатсыз кіші жерде кіші түгел. Махаббатсыз кіші қаршақ бақытсыз. Бізге әрқашан бақытқа жол аша. Мен яратам деген екі сөз. Мен яратам деген екі сөз. Махаббат сен қаяшам айырылу салқаны жоқ ита мәңгілік махаббат ялқыны дүнияның бұзларын іріті мәңгілік махаббат ялқыны. Мәңгілік махаббат, махаббат Яшик әле әнием. Фәрид Хатипов көйе, Филүс Хисаметдинов сүзләре. Жан сулашып ердің әни бағырым, жанарымда
дұғаларым айдап барсын сикертәлі ғұмыр юлында бақыт шаттық қана уран алсын йөрәгеңдә күңел түрендә. Шикәле әни, шикәле, син булганда без бит бәхетле. Ашыктырма язмыш, шикәле, Ходай биргән безгә вакытны. Ашыктырма Ходай биргән безгә вакытны. Хыялларыңа туганнар һәм якыннар ярдәменнән башка ирешү авыр. Шуңа Яромир үзенең туганнарына һәм якыннарына, аның талантына карата булган ышанычлары өчен бик рәхмәтле. Аерым рәхмәтләрен ул бала чактан аңа чын ир ат нинди булырга тиеш үрнәген күрсәткән Ибраһим абыйсына белдерә. Котлау өчен сәхнәгә Яромирның абыйсы чакырыла. Курган өлкәсе хөкүмәтенең яшьләргә патриотик тәрбия бирү буенча әгъзасы, Россия Федерациясе президенты премиясе лауреаты, елның иң яхшы укытучысы, Россиянең Курган өлкәсе буенча региональ эзләү хәрәкәте рәисе Ибраһим Абдрашидов. Так, я уж скажу по-русски, извините меня. У нас потому что сибирских татар диалект совсем другой, поэтому так уж выше. Ну, что хочу сказать, Яромир. Конечно, человек от природы сам талантливый. Я, конечно, работаю чисто постоянно с молодежью, с патриотической деятельностью полностью. И каждый раз он, например, бывает, приезжает к нам, держит постоянную связь, постоянно спрашивает, интересуется. И если каждый год бывает в деревне, не только в деревню, например, и в Курган ездит, и в областной центр, естественно, и в районе. Вот в этом году был, и, можно сказать, бесплатные, благотворительные концерты во всех районах почти. Ну, честно сказать, в 8 районах дал концерты, бесплатные все концерты. Вот мы как раз работаем, поднимаем как раз из небытия наших, можно сказать, павших воинов Красной Армии. Устанавливаем самое главное для нас, поисковиков, устанавливаем самые главные имена из небытия, самое главное. И очень много, например, среди Татарстана тоже много, везде воевали, можно сказать, поднимаем. Очень много семей тоже установили непосредственно. Поэтому и в этом случае нас Яромир поддержит и помогает всячески, чем может. И даже, как бы сказать, и духовно, и материально, можно даже так сказать, чем может. Спасибо тебе, Яромир, за все. И вот разрешите мне вручить благодарственное письмо от поискового движения России. Уважаемый Яромир Эдгарович,
Курганское региональное отделение общероссийского общественного движения по увековечению памяти о погибших при защите Отечества, поисковое движение России, выражает вам огромную признательность и благодарит за большой личный вклад в дело увековечения памяти воинов-защитников Отечества, за оказание помощи и поддержки участникам поискового движения. От всего сердца желаем крепкого здоровья и счастья, мира и добра, успехов в этом благороднейшем деле, дальнейшее процветание, претворение в жизнь намеченных планов, благополучия и душевного тепла вам и вашим близким. Рахмат. Дамир Карифулин сүзләре Валерий Әхмәтшин көйі «Шығарсыңмы қаршы алырға». Сәхнәдә халыкара конкурслар һәм фестивальләр лауреаты Зәринә Хасаншина. Жырларыма қошып жырласа, қаршы düşмәсін йөрәгеңне, мәхәббәтем белән чорнасам, минем белән тормыш сугмагыннан, риза булырсыңмы үтәргә, аерылганда вәгъдә бирсәңме, кабат кайтуымны көтәргә. Күндә уртактаңның сызлып атқанын, сағынуымны жырға салған шақта, қошылып жырларсыңмы аппағым, қайтқан шақта сарван бойларына, яннарыңда мәңгі қалырға, қырық ішін ташлап қырық яққа, шығарсыңмы қаршы алырға. Қырық яққа шығарсыңмы қаршы алырға. Ташлап қырық яққа шығарсыңмы қаршы алырға. Қайтқан шақта сарман бойларына, яннарыңда мәңгі қалырға. Қырық ішін ташлап қырық яққа шығарсыңмы қаршы алырға. Қырық ішін ташлап қырық яққа шығарсыңмы қаршы алырға. Biz барыбызда Яромир Низаметдинов үзенең артист карьерасын эстрада җырчысы буларак башлавын беләбез. Күпләр аны Яромир буларак хәтерли. Опера дөньясындагы беренче адымнарын ул консерваториядә 3нче курста укыган вакытта Муса Җәлил исемендәге Татар Академия дәүләт опера һәм балет театрында солист, стажер буларак ясый. 5нче курста укыганда
Яромир Низаметдинов, Ринат Харис либреттосы буенча язылган Резида Ахиярованың «Сөембикә» операсының дөнья күләм премьерасында төп ир-ат партиясын башкара. Резида Ахиярова, «Сөембикә» операсыннан Явыз Иван ариясы, Ринат Харис либреттосы. Рояльда Большой театр яшьләр программасының опера студиясы концертмейстеры, Бөтен Россия һәм халыкара конкурслар лауреаты Николай Едукин. Стой, царица, остановить Анастасию! Нет, не надо ее капризом потакать, никому еще на свете. Женщина не помогла власть удержать. Женщина мягкосердечна, чтоб жернова судьбы вращать. Женщина во власти страхов, не ей судить, не ей прощать. Устрашай любого, богатого и убогого, старого и малого, веселого и угрюмого, чужого и своего, и воина, и охотника, противника и спутника любого. Устрашай, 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 устрашай. И очухаться не давай. Правит государством страх, и народом правит страх. Эту силу, как державу, важно удержать в руках. Устрашай любого, богатого и убогого, старого и молодого, веселого и угрюмого, чужого и своего, и воина, и охотника, противника и спутника любого. Устрашай, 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 устрашай. И очухаться не давай. Карим, бірге утамыш жырлады, утамышы жырлады. Карим, молодец. Әбиләр чуагы тыжымы. Наилә Яхни күйі, Рәвилә Шәйдуллина сүзләре. Kızar
қажымға оралса жанарың, үзіліп күтсең де, үзіліп күтсең де, атмыйша тилмірсе, атмыйша тилмірсе, бақытқа илтуші тоңарың, бақытқа илтуші Kiluen Сөз авторы Равиля Шамилова. Музыка авторы Найля Яхина. Зур рахмат. Талантына қарата бірінші профессиональ бәяне Ярамир 11-ші сыйныфта оқыған вақытта Татарстанның халық артисты Мингыл Галиевтан ола. Ул аның вокал һәм актерлык сыйфатларын югары бәяли. Әлеге кеше аның тормышында мөһим үтәргеч роль уйный. Ярамир үзенең талантына ышана башлый һәм аның артист булу теләге тагын да ныгый. 50 ел элек Нәҗип Җиһанов исемендәге Казан дәүләт консерваториясын тамамлаган әлеге шәхес. Россия Федерациясенең югары һөнәри белем бирүнең мактаулы хезмәткәре, шәрәфле остаз. Татарстанның халык артисты Мингыл Галиев сәхнәгә чакырыла. Ярамир, әнекәем, мин бик бақытлы бүген. Беренчедә синең белән очрашуыма түгел. Шушы кадәр сине яратып биргән халык каршында әйтерсеңләр мин үзем ягымнан отчет бирәм. Син бу чәчәкләргә аптырап карама. Беләсеңме? Бу Йолдыз авылының кырларында үсә торган һәм туган якны сагындыра торган, үзебезнең туган авылыбызның кырында үскәнне саклап яп килдем сиңа, яме. Бу ромашкалар. Туган җиргә мәхәббәт, менә синең әйткәнеңчә. Беләсезме? Хөрмәтле дуслар, туганнар, беләсезме? Чынлап та Мәгариф министры белән Шадрин районына барып, шушында очрашу булды. Һәм ул 11-нче класс малае, шундалар чыгыш ясадылар да, шоклар катты, мен әйтәм, и Ходаем, шушы баланың киләчәктә үстереп булса иде дип. И шуннан бирле без илемтәдә булдык. Олай гына түгел, ул әйтте, мен Казанга килдегән, юк әле мин армияга барам диде.
армиядан қойткаш келем дейді. Армияға кеткеш меңа шолдырата. Айтым енді әме. Что сен, тарих бит ол. Армия что, мен олабы все нормально, мен Кавказда дей, ол мен дей, деге дома офицеровқа йөрим дей, все нормально дей. Онаға, қарайлы, мен олай мен жырлаган едім, мен лауреат болдым, мені Донецкийға жібер дедім бет сен. Владикавказдан онан соң сетеге, вот Нальчикқа, мен Нальчикқа жіберелер, сонда дей. Сондан бардан шолдырата мен олабы мен дажегіндім Мәскеуге жіберелер дей. Міне, һәм үзенең Россия шул кадәр мин аңладым соңыннан. Чынлап та, дуслар, менә шын мәгънәсендә, әгәр дә Тукай исән булып тыңласа, нәкъ әйтер иде. Менә безнең бер кичкәдә шәкерт җырлаган иде, шушылай дип, аны язып калдырганы бар. Нәкъ бүген ул синең турыда шулай дип әйтер иде. Ул теге авызны зур ачмышы, ягымлыгын дип җырлау. Һәм менә Иманым Камил, минем хыялым тормышка аша. Чөнки син мин уйлаганча, мин теләгәнчә бөтен дөньяның халкына, татар халкының гүзәллеген, бөеклеген һәм яхшы икәнлеген күрсәтәсең бит җырың белән. Иманым Камил, әгәр дә мин дөрес булмасам әйтегез юк дип. Чөнки кайсы илгә чыксагыз да, кайсы җирдә булсаң да, шушы йөрәгеңнән чыккан, бөтен тамашачыга хөрмәтең сизелеп тора йөзеңнән, бөтен хыйсларың белән биргән әйберләр, бу минем хыялым иде. Һәм чынлап та, менә бүген уйлаганда, беләсеңме, бигрәк тә мин ни дип әйтте, хөрмәтле дуслар, бу минем юнәлешем, бу минем шәкертем генә түгел, минем юнәлешемне Тукай теләгәнчә җыр сәнгатен үстереп, татар халкын дөньяга танытып, дөньяда татар халкын бөеклеген күрсәтү дәрәҗәсенә җиткерү сәнгатьтән башка мөмкин түгел дип карыйм, Иманым Камил. Чөнки җан җылысы борынгы заманнардан, инде ул теге Арфи заманыннан ук акланган. Шушы вакыттан кешенең авазы белән бөтен табигать кешеләргә түгел, табигатьтә җырткыч җанварлар да аның артыннан әкренләп тыңлап бардылар ди. Менә шушы синең чыккан башып торганнан бирле күз алдымда, әнекәем, рәхмәт сиңа. Санкт-Петербургта Габдулла Тукай теләгәнчә, мин үзем дә аның мине икебез бергә тудырган дип әйтәм. Һәм инде мин бик зур рәхмәтле. Мин сине бит каршы алдым Казандагы беренче экзаменга килгәндә. Чөнки драма театрына дип әйткәне, Ринат Аюпов әйтте, мин гылай җырчылар беләсез, миңа җырлый торган алып килегез әле дип. Алып килгәнем кабул иттеләр аннары. Юк, аннан соң юк, мин гылай минем булай гына түгел, мин әйтәм, син драма театры булсаң, аннан җырларга өйрәнде. Юк, мин сразу җырлыйсым килә дип. Мин иң зур рәхмәтем шулай ук минем шәкертем булган сиңа шушы юнәлештә биргән Фердинандка, Салаховка. Чөнки син аның белән сәхнәләрдә чыгып, практика үттең бит. Иманым Камил, ул үзе мондадыр әле. Менә беләсең, хөрмәтле дускаем, син ачуланма инде. Туктал, менә никәнче онытканчы. Менә минем дә тавышым бар, монда әллә ни җырлап булмый бит инде. Син җырлаганда. Ну, аннан соң, кара әле, дусларым. Монда булгач инде, мин все-таки уйладым, туктамый әйтәм. Күп гомерләр буе консерваторияны күтәргән аның ректоры Нәҗип абый шул кадәр мине хөрмәт итте. Рәхмәт, тырыштың бит дип миңа диплом биргәндә сүз әйтте. Шуңа күрә ачуланмагыз, яме. Чөнки Нәҗип абыйның да рухына булсын, Фронтовик Зәки Нурыйның да рухына булсын, аның хисләрен биргәнне аваз салыйм инде, яме. Ул туган җирме. Чөнки монда моның фикере, дусларым, синеке дә. Юк, все, ярты минут гына бул. И шуннан бу барыбызның да фикере. Алар өчен синең чиремеңдә сабый балаң буласым килә. Чаклы төндә ефәк үләнеңә тамчың булып кунасым килә. Җырларыңны синең килер өчен бер кошчыгың буласым килә. Юлчыларына җиренең сыйлар өчен чишмәң булып туласым килә.
Aşılanmak diyemem. Şu mümkünden faydalanın. Min bit konsertlarım yok. Şuna göre rahmet edin. Birge bilgemem. Min bik şatman Sankt Peterburgda şuşunday benim şakirtim gibi bulgan. Benim yönelişini, benim hayalımni turmushga oshiruvchisin. Yog'imli etib Marin rahmat. Aferin. Mingol Gali Fagizovich. Mana shunday yoshda bo'lib, shunday jırlab qora mana. Yosh chanirlar hatto unday notalar olmaydi. Rahmat zo'r, rahmat. Mingol Fagizov, rahmat zo'r. Azgina Mingol Fagizov meni olg'a to'g'an etdi, aytib ketdi endi. Men aytasi kela, men Allohga shukr, men bek baxtliman, chunki mening turmushimda ko'bisi yaxshi kishi uchraydi. Allohga shukr, men ona bek Alloh taolaga rahmatliman, yozmishga rahmatliman. Ul chinanda baxt. Mana Mingol Avoy menga maktabda aytdi-da, ham men o'zimning xayolimga ishondim, kishilarimga ishondim. Endi mana Qozonga kelgach, men mana tanishdim bir kishi bilan. Ul mening yozmishimda, professional yozmishimda ko'p rol o'ynadi. Ул миңа айтты, оның арқасында мен консерваторияға оқырға кірдім. Чөнки ул айтты, сенің академ тавыш, сен опера жырчы болырға тиешсің деп айтты. Ул менің тавышны ишетіп, шуңа онлары мен консерваторияға кірдім, экзамендар беріп. Һәм мен бик бақытлы, оның баны 7 ел эшләдек бергә бер сәхнәдә. Ул мен шундай зур тәҗрибә алдым мен ул кешедән. Ул еще элекеге вакытларының мәктәбен алып калдым. Ул хәзерге вакытта, хәзерге яшь кешеләргә ул бәхет, ул возможность дигәндәй бик сирәк бирелә. Ә мен менә шундай мәктәпне алып калдым. Мен бик шуңа рәхмәтлемен Аллаһ Тәгаләгә, язмышка. Ул кешене хәзер мен чакырам, сез аны беләсез. Татарстанның халық артисты Фердинанд Салахов, минем ұстазым, һәм бергә эшләгән коллегам, дустым. Яши ажып була, тормышның күп мәсәрен. Изли табып була, дөньяның жайлы җирен. Яши ажып була, тормышның күп мәсәрен. Мәшәкатьләре күп булса да, дип әйтмим әле. Авыр булса да түзәмен, яшим бит яшим әле. Мәшәкатьләре күп булса да, дип әйтмим әле. Тапкырлар ухына сәң бер гынах кылган өчен кешеләр сыпла
Фердинанд Сәләхов башкаруында «Яшим бит, яшим» әле җыры яңгырады. Кая ул виноватый кеше? Ярик! Кадерле дуслар, менә Яромир үзенең чыгышын күпме җирләр гиздем, дөнья күрдем дип башлады. Чынлап та, бер елны без аны беләм, мин җылын белмим, ул гына белә җилларны. Кая барганны ул белә, җилларны ул белә. 9 чит илгә очтык һәм 36 самолетта очтык. Шул 9 илгә бер айда барыр өчен без күпме каршылыклар кичердек, күпме каршылыкларны җиңеп чыктык. Безнең иҗат язмышларыбызда аның белән бик тәңгәл килә, тавышларыбыз да бер иде элегрәк. Элегрәк. Шуңа күрә миңа да әйткәннәр иде, 10 класста укырга килгәч, тавышы юк булырга да мөмкин түгел. Шуңа күрә башка институтка барып кердем. Һәм беренче курста укыганда ук әйттеләр, нишләп консерваториягә килмәдең дип. Аның да консерваториягә алып баргач, укый алмас, музыкаль белеме юк. Мин әйттем шунда бер сүз. 4нче курсны бетергәч опер театрында эшләячәк. Һәм шулай булды да. Менә бер рәхмәт. Бусы бер рәхмәт. Чынлап та ул уже 4нче курста партияләргә, опер театрына керде. Безнең әле Хәйдәрләрдә стажер булып бардылар. Яромир керде инде партияга. Иван Грозныйга керде мәлсин. Борис Казуновка кайсырадыр? Иван Грозныйга. Нәрсәгә дә керде инде шунда. Һәм 4нче курс студенттан ул вакытта партияләргә бик аласлары килми алмыйлар. Күп каршылыкларны сәхнәдә җырлар өчен тавыш кына әз. Тавыш мөһим әйбер, әмма ләкин характер кирәк. Характеры булмаган бик күп талантлар әрәм булып калдылар. Әммәләрдә характер бар. Һәм җиңәдә. Мин Татарстанга килдем, татар буласым килә, татарча җырлыйсым килә. Дөньяның теләсә кайсы пишмаганда татар булып яшәргә була, татарча җырларга була. Китәсең Питерга һәм китте, һәм уңды. Безгә кирәк Алташ белән Арча белән Балтач арасында чабып йөрүчеләр күп. Дөнья аренасына чыгарга кирәк. Дөнья аренасына чыгарга без менә аларга ышанабыз, аңа ышанабыз. Яромир Низамутдинов, безнең Шаким Буратовлар чыгып киттеләр, Аида Грифуллиналар чыгып киттеләр. Киләчәктә әлбәттә без чит илләрдә, менә каян гарәп илләрендә, чит илләрдә җырлап кайтты ул. Әлбәттә, өмет белән яшибез. Безнең милләтнең исемен, милләтнең улы сәнгатен, опер сәнгате ул бик катлаулы улы сәнгат. Әлбәттә инде баламишка белән күбәләк тә безнеке. Әмма ләкин зур опера белән дөньяга чыгуыбыз алар җилкәсендә уңышлар сиңа. Он ел иҗади эшчәнлек эшендә Яромирның гастрольләр географиясе. Берләшкән Гарәп әмирлекләре Мисыр, Алмания, Сербия, Төркия, Казахстан һәм Кыргызстан, Эстония, зур һәм провинциаль шәһәрләр, Россия авыллары. Яромир Низамутдинов репертуары киң һәм җирдә үзенең тамашачысын таба. Хәзер сез Яромир Низамутдинов башкаруында Риголетто операсыннан Герцог җыры дигән дөнья хитен ишетерсез. Джузеппе Верди, Риголетто операсыннан Герцог җыры. Sempre una
confida, chi le confida, mai cauto il cuore, pur non sentasi felici a pieno, chi su quel seno non li fa amore, la donna è piel, quasi ama il vento, vuota da cento, eri pensier, Яфрак төшкән инде юлга. Шамил Шарифуллин көйе, Зөлфәт сүзе. Концертмейстер Анна Землякова. Яфрак төшкән инде юлга, яфрак төшкән. Ашыккансың син хыт ачкыч, ашыккансың. Бер гомернең чирәгендә яшәмәстән. Ике гомер яшәгән күк тал чыккансың. Бер гомернең чирәгендә яшәмәстән. Ике гомер яшәгән күк тал чыккансың. Açtım yanağına.
Көпке юлға барып кірдім, қоярылып сезілмейше барған түшті. Мені болға соңғы қаян батағынан, соңғы яфрақ, сары яфрақ үзіліп түшкен. Мені болға соңғы қаян яфрағынан, соңғы яфрақ, сары яфрақ үзіліп түшкен. Әнкәйләргә Рафиз Габделганиев көйі һәм сөзі. Көзен алмаyan көй, көптен енді қояш батса да, әнкейлерге хаманда біз бала, башларны шашашлар баса да. Şokta bilip kadirlerin, biz buruşlular karşında. Tilekleri izgen keylerinin, balalarga yürgen buylarda, ana көңілі хаман bolalarda, balаны қайыр идолада. Балам қайтыр еп шақланалар, ялас қалғаш кеп yonalar. Әткәй әйткән иде bola bəxti, ənkələrinin oyaq astında.
bulsun balalar. Balam koytu deyip şatlanalar. Yalğız kalaş kıyıp yanalar. Ömür boyu kütetik onalar. İsenimin bulsun balalar. Ömür boyu kütetik onalar. İsenimin bulsun balalar. İsenimin bulsun balalar. İsen güne yürüsün balalar. Qozon shahri Yangasavin rayoni o'qituvchilari ismidan ham shulay tug'an yaqni iranu sayohat etu bolalar yoshlarga ismidan chunki u bizning xizmat yo'llari birga uchrashdi. U bizning shoralarga kelib shunday motor jirlari bilan bolalarni dardlandirdi. Yangi o'ngishlarga anga bek zo'r rahmat, ham bek zo'r o'ngishlar tilaymiz. Rahmat senga. Hürmetli tomoshachilar, 15 minutlik antrakt e'lon etiladi. Yaramir Nizameddinovning yubiley turining birinchi shahari etib Qozonni saylovi uchroqli tugul. Bu shahar onun için bek qadrli. Munda ul yuqori muzikal bilim oldi, munda onun professional artist karyerasi boshlandi. Büyük tarixli bu shahar tatar madaniyatining beshigi bo'lib tura. Qaydagina bulsam da min bek yosh жылы hislar bilan dunyodagi ikki o'rinni esga olam. Birisi menim tug'an avlim Yıldız bulsa, ikkinchisi Qozon shahari di Yaramir. Rüstem Yaxinqiy, Gulshad Zaynasheva so'zlari. Kitma Sandug'ash.
башка кошлардан саклармын салкын җилдән китмә син туган илдән. Сандуғаш, сандуғаш, сен кетесің, мен қалам. Дусларыма жырлар үшін Нәҗип Җиһановның Җәлил операсыннан Җәлил ариясы «Ышанма» Әхмәт Фәйзи либреттосы.
Toprak kumar tanrı Kınamaz yalkanlaşar tola kumene Ölüm diye aytıp bulamazsın Jine bölgen Monday olamana Зур рахмат, хөрмәтле туганчыларыгыз, алкышлар өчен. Зур рахмат. Бу залда минем педагог вокал буенча консерваторияда укытучым утыра. Россиянын отказанган артисты Раида Иглавна Ермохина. Зур рахмат, Раида Иглавна, зур рахмат сезге. Огромное спасибо вам за ваш труд, за кропотливый труд, за все это время, которое вы уделили мне. Я считаю, что результат налицо. Қойтам илеме. Әнвәр Шегимратов күйі, Гүлшат Зәйнәшева сөзләре. Қойтам илеме, туған жеріме, шитта көп ердім, күтілер көрдім. Ашқанып қойтам илеме, қанаттылар үсті иңеме. Ашқанып қойтам илеме, қанаттылар үсті I am
Концертны дәвам итә татар көйләренә төзмә. Каршы алыгыз сәхнәдә виртуоз музыкант. Татарстанның ат казанган артисты Наил Сәгъдиев. Юатма син мине. Фасил Әхмәтов көе, Рабил Файзуллин сүзләре. Син мине, юатма күңелемне, өскеләнсен, янсын. Кайча кеше үзен кичерә да алсын, хисләрем ярсасын, уйларым ташасын, җиһенем чуалсын, җан изрәп Юатма син мине, юатма күңелемне, өскеләнсен, янсын. Бу татлы газаплар, бу
ватаннарга колсан, яш йөрәкләр янсан, яш җаннар юансын, ләззәтле сөюләр киләчәккә барсын. Авызынан мәхәббәт, тиңдәшсез мәхәббәт, сагышлы мәхәббәт, күз яшлы мәхәббәт, җыр булып калсын, җыр булып калсын. Ике мең дә 13-2019 елларда Яромир Низаметдинов сәнгать җитәкчесе Татарстанның халык артисты Фердинанд Сәләхов булган бер аваз дуэты солисты булып тора. Әлеге дуэт бик популяр һәм аның чыгышларының видеоязмалары Татарстан Яңа гасыр телерадиокомпанияның алтын фондына кертелә. Каршы алыгыз, сәхнәдә бер аваз дуэты, татар халык җыры Ахун авылы көе. Biz alaydu billidik, biz bolaydu bilidik. Biz alaydu billidik, biz bolaydu bilidik. Sayramağan sandık içini sayrata turgan idik. Sayramağan sandık içini sayrata turgan idik. Ey! Akbar idi zamanlar. Hopa! Atların atalap barsan ala, dostların qarap alsan. Atların atalap barsan ala, dostların qarap alsan. Dostların qarap qalğanda düşman yürəgi yansın. Dostların qarap qalğanda düşman yürəgi yansın. Atlarını yigip qoysin, dostlar kelgen deysinlər. Atlarını yigip qoysin, dostlar kelgen deysinlər. Birgələşik, birgə yaşik, bir tuğanlar deysinlər. Birgələşik, birgə yaşik, bir tuğanlar deysinlər. Yaşlı bir öldürdü kile, ölüp kal kadirlerin. Yaşlı bir kilimi belgis kadirlerin. Bu minutlar iki kilim ey. Belgis
Rəxətləndirdiler qışaqlap məni bugün. Bizni de qışaqlı тұрғанlar еш vaqtda. Концертны дәвам итә Татарстанның халык артисты Фердинанд Салахов. Татар халык җыры «Мәхәббәтем».
Хәзер сәхнәгә тавышы һәм талантын миллионлаган тамашачылар яраткан җырчы чыгачак. Аның тавышыннан ерак, ешрак тибә башлый. Сафиян Ибрахимов көе, Гата Нуруллин сүзләре. Каршылыгы сәхнәдә Татарстанның халык артисты Лена Бичарина. Әкрен генә сиздермичә яшьлек гомеремдә күңелем бердә картаймый һаман да нидер көтә картаямын соң йөрәк маңгайлар сырлаган сага үтте яшьлек җүләрлек дип җырларда Son bulay üzümlü kanatlıday hissidem Elle yaşlığım hisler eğlenip kaydım iken Parda yamanı yürek mangaylar sırlahan sana Üttü yaşlık jülerlik dip şırlarda jırlan sana Мәхәббәт яшьләрдә диләр Ула ул һәр кемгә дә Мәхәббәтсез яшәп булмый Олыгайган көндә дә Jarlarda jırlansa da Ortayamın isim yürek Mangaylar sırlansa da Üttü yaşlık jülerlik Jarlarda jırlansa da Jarlarda jırlansa da Jarlarda jırlansa da Güzel Allah göster. Яромир Низаметдинов чыгыш ясаган зур концерт һәм театр майданнары. Дубай опера, опера һәм балет театры. Экспо 2020 Дубай. Каир операсы, опера һәм балет театры. Каир. Мадленианум опера һәм балет театры. Белград. Фән һәм мәгариф рус йорты. Берлин. Геликон опера музыкаль театры. Мәскәү. Санкт-Петербург опера музыкаль театры. Муса Җәлил исемендәге Татар дәүләт опера һәм балет театры. Октябрьский зур концертлар залы Санкт-Петербург. Салих Сәйдәшев исемендәге зур концертлар залы. Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе. ТАСС дәүләт федераль мәгълүмат агентлыгы Санкт-Петербург шәһәре һәм башкалар. Гаитана Доницетти. Любовный напиток операсыннан Немарина романсы. Концертмейстер Николай Едукин.
capio cercando io capio cercando io lo vado un solo istante i palpiti del suo cuore sentir i miei sospir confondere per poco suoi sospir i palpiti sentir confondere i miei coso sospir cielo si può morir di più non chiedo cielo si può morir di più non chiedo si può morir si morir Hürmetli tomoshachilar, konsertning so'nggi номер bo'lib Jon suyganim Gulsina degan jir yangrayacak. Yaramir Nizmiddinov kuyi ham so'zi. İsmi Gülsina Hislerimden hislerim Uyum Gülsin'de Gelip gitsen yanıma Yoktur hakkınım Orun tapmam canıma Gülsine gittim Gelip gitsen yanıma Yoktur hakkınım Orun tapmam canıma Gülsine gittim Bulutlarının ağışı Gülbüten yokka Bulmağına koşup Kötemi yukka Yol
кешеден мамат тұрым сұрық етмай есіне кетсең мені қолдырып табарман есіне сағынырсың суырсың гүлі гүлсіне өзің сары болырсың сүйкесіне сағынырсың суырсың гүлі гүлсіне өзің сары болырсың сүйкесіне Çıktım jitterlik gül gül sine Tilbürüm cevap kütüp Suyganım sinne Yine tamam isterdim Güller isinne Gül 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 sine Çıkma isimine Yine tamam isterdim Güller isinne Gül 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 sine Çıkma isimine Gül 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 sine Çıkma isimine Gül gül Gözlerimni tuturup ara kalan Sen yaraktan ötüp gitkenine Antalmayım böhrem antalmayım Köngülüm düşmüş sinden bu deniga Antalmayım böhrem antalmayım Köngülüm düşmüş sinden bu deniga Sezining yoktan iskan jillar bilan kelar zamon bir xabar birga bo'lgan shohlar minutlarin nik sog'inam ekan bu qadar
сақланырсың мәңгі юрақта. Hürmetli tomoshachilar, bizning bilan birga şuşu sahnada
Hürmetli tomoshachilar, bugun bizning sahnada ansambl sostavida zo'r artistlar. Bayan, Tataristonning ot qozongan artisti Nail Sa'diyev. Ударная установка Марат Серезетдинов. Бас-гитара Татарстанның халық артисты Расим Ильясов. Флейта Степан Пушин. Кларнет Олеся Пушина. Скрипка Елена Сафронова. Айрым рәхмәт сүзләрен безнең спонсорларга юллыйбыз. Ул да булса Акбулатов Шамил Измаилович һәм Шайдулина Равиля Шамилевна. Концертның оештыручылары Ярамир һәм Асия Низамудиновлар. Концертның режиссеры Ярамир Низамеддинов. Hürmetli яраткан минем тамашачыларым. Мен чын күңелдән яшьләрне мин аз гына менә тотып торам. Чын күңелгә кадәр менә сез йөрәккә кадәр миңа шундый якын, шундый мин сезне һәрберегезне хөрмәт итәм. Мин безнең сәнгатебезгә, искусствога хезмәт итәргә тугамын, Аллаһ Тәгалә тудырган. Шулай итеп, үземнең хезмәтемне алга таба алып барачакмын. Сезгә зур рәхмәт һәрберегезгә килгән өчен, һәрберегезгә вакыт табып килгән өчен. Миңа менә бу концерт бәлки күп сүз булгандыр, ул инде юбилейный концерт булганга инде. Шулай йоласы инде шуның. Аңа карамастан да концерт матур итеп, сезне орытмыйча дип узды дип уйлыйм. Шулай дип ышанып калам. Бик зур рәхмәт безнең музыкантларыбызга. Аларсыз бу концерт булмас иде. Зур рәхмәт алып баручыга Руслан Закиров. Һәм бу зур концерт залының иясенә зур рәхмәт. Менә шундый матур зал. Бу күп залларда эшләгәнем бар, Европада да нидә дә бер дә не уступает дим инде, урысча әйтим. Алла бирсә, тиздән күрешергә тырышырбыз. Сезгә рәхмәт килгән өчен, рәхмәт алкышларыгыз өчен, рәхмәт менә һәрберегезгә үзләрегезнең энергетикагызны, яхшы энергетика биргән өчен. Мин концертта утырганда сизә шуны, нинди кеше утыра. Аллага шөкер, минем концертта яхшы кешеләр утыра. Чөнки энергетика яхшы монда, һавада менә өшеп йөрде яхшы энергетика. Зур рәхмәт инде дуслар. Күп әйтмим. Мин сезгә бик рәхмәтлемен. Күрешкәнче кадәр Алла бирсә. Сау булыгыз.